Мәрхүмнәрнең караңгы гүрләрен якты ит. Якты ит, Менә Хушият тә китеп барды. Синең кайтканыңны көтеп тора алмады. Исәнлек саулыкмы, күршекәем? Әйдүк кенә, күрше, әйдүк. Әйдүк, түрдән уз әле, әйдүк. Исәнме, исәнме. Әйдүк. Мәет өстендә күренмәгәч, мин әйтәм, хәлен белеп чыгыйм әле дип. Әйе, ни? Төнне саклап чыккач инде, әллә ничек. Аякларым тартмады, күңелем бармады. Уңайсызланып торам әллә ничек кенә шунда. Әйдә әле бер, күрше, дога кылыйк әле йортка. Әй, Әйдә. әй, мин әйтәм, Хушият китеп барды. Таягын кемгә ыргытып калдыргандыр, ә? Эй, Тәгъзимә! Кемгә ыргытса да, безнең кебек картларга ыргытсын инде. Алайса, картлар үлем көтеп ята. Яшьләр, япь-яшьләр үлеп тора бит. Әйе, шул барысы да Ходай кулында. Барысы да Ходай кулында шул күршекәем. Әле менә Хушият бер дә болай китеп барып күптөрле. Әле бер көндә генә күкрәген кукраеп, 9 майдан районнан кайтып килә иде. Җыймаганы калмады инде. Менә Эй, Аллакайым, орден медальләрен тагып, 9 майдан кайтып килә иде. Менә Әйе. Рәхмәт яусын. Зурлап чакыргач, рәхмәт яусын. Ни дим әле? Чәемне кабартып алыйм әле, күршекәем. И, мин соңгы ветеран диеп, җыймаганы калмады инде. Бик күтәргәннәр иде үзен, бик хөрмәт иттеләр. Әллә син аны сугышта булган дип уйлыйсыңмы? Йөргәндер әле шунда, Кырый-мырыйда гына. Башкалар сугышта кан эчендә. Сугышта булганнар әллә кайчан кырылып беттеләр инде алар, күршекәем. Алай димә, Тәгъзимәкәй. Бер дә сугыш эчендә йөрмәгән кешегә ун катлы медаль бирмәсләр иде. Ул бит сугыштан ук медальләр белән кайтты. И, күршекәем, анда үлгән солдатларның медальләрен җыеп кайтучылар да булган ди икән. Әстәгъфирулла. Кит моннан, кем, Тәгъзимә. Дөрес булмаган сүзне үзең ышансаң да сөйләмә дигән. Аллам сакласын. Сугыш кырында ятып калганнар рәнҗеп ятыр үзеңә. Хушият тә андый эшкә бармагандыр. Булса да, булмаса да, Хушиятнең закон белгән кешегә Хушиятнең медальләре белән җиде буынын туендырырлык әле. Менә бик күтәргәннәр иде дә, соңгы ветеран дип китеп барды әнә. Соңгы ветеран. Соңгы ветеран. Ай, бабан әле соңгы ветеран. Эй. Җәннәттә булсын урыны. Изге кеше булгандыр. Үлгән көне дә җомга көн бит. Изге кеше булмыни. Адәм рәтле кеше Сабан туе алдыннан үлгән. Эй, Тәгъзимә, алай димә. Кайгы белән аның кебек явыз нәрсәләр бәйрәм көнеңне дә мондый көнеңне сайлап йөреми. Аллам сакласын. 41-дә дә Сабан туе көне иде. Синекеләр Сабан туена кайтмаска булдылармы әле? Кайтучы, китүче күренми, хәбәрләрен әйтәм, хәбәрләр. Кайтмауларыдыр инде. Әйе, ни, килен ягына кайтабыз дигәннәр иде. Аннары Сабан туйга, Таштагыр абый район Сабан туена, аннан соң кичке Сабан туйга барабыз диделәр. Ул якта шулай икән. Ни, балалар инде әткәләре кайтмагач кайтмый да кайтмый. Әйе, ярар, кайтмасалар, кайтканда да урак-сурак эш таба алмыйча аптырап йөриләр иде. Шулай, кайтмаулары хәерле дә әле. Мин әйтәм, карале. Башка авылда кичке сабан туйларны да уздырып яталар. Бездә ике авыл сабан туен бергә куштылар да, анысын да уздырмаска булганнар ди дә. Сельсовет Зөлфәт әйткән ди, акчасын да табырбыз, башкасын да табырбыз, уздырырбыз дип әйткән ди. Әйтсә эшләр ул аны күрше. Эшли торган ашаган, әнә күрәле. Авыл урамнарын нинди гел иттереп, кәйбәт иттереп ясап куйды. Менә ашап утыр әле. Ялт иттермичә районнан кушкач, иттерер инде. Әле бер көнне Мансурларның теге турдагы агачларын бакча башына ташыткан ди. Шунда Мансур белән бик каты телгә килешкәннәр ди. Шунда торган ирләргә әйткән ди. Рәхимә апаның картиянкәсен кисеп ташлап, урамны бик ямьсезләтеп тора дип әйтә икән. Шуны кисеп ташлап, мәләш агачы утыртырга дип әйткән ди. Йөнкәне? Әйе. Ничек инде йөнкәне кисәргә? Ничек инде? Ничек инде? Авылны ямьсезләтеп тора. Ул бит бәбир йөнкесен. Юк, юк, кистермим, кистермим, юк, кистермим, кистермим, Алла. Әнә, сабан туена кунак та килде. Әйдүк, күрше. Исәннәрмесез, күршеләр? Мактап йөрисең. Әйдүк. Яхшы. Бәйрәм белән котлап чыгыйм әле мин адәм. Рәхмәт. Сабан туйлар котлы булсын, күршеләр. Ой, Микробаны белә булсын, микробаны белә булсын, әйдә әле. Утыр әле, мактап йөрисең менә. Әйдә, ул ал әле. Әйдә. Әйдәгез әле. Бер йортма бер дога. Мактап йөрисең, әйдә әле. Ана, Хушият kardeşini илтеп куйдык та. Кара әле моны сөйләшеп утыруларын. Зираттан чыктым да кызлар янына кердем диген. Син инде Тәгъзимә тагын. Нәрсә мин? Нәрсә мин? Мин нәрсә эшләгән? Хушият кордаш дип утырган буласың әле. Әле бер үзем ир заты бөтен урамга калдым дип кинәлеп кайткансыңдыр әле. Алай, Хушият кордаштан да узып яшәрлек булгач, кайтырга син аны орден медальләр тагып. Соңгы сугыш ветераны дип йөргән булыр иң хәзер менә. Кадерең дә булыр ие, хөрмәтең дә булыр ие. Минем кадерем дә, хөрмәтем дә җитәрлек Тәгъзимә. Кадер хөрмәтне аны орден медаль тагып кына казанып булмый. Тәгъзимә, кемнекенең кемен җибәреп утырма әле. Әйдә, ул утырыгыз әле, ашап Ни нәрсә әйткәнсең әле? Башкалар сугышта йөргәндә, аның зимагурлыкта йөргәнгә кем гаепле? Оялыр инде Тәгъзимә, кап-карт башың белән. Олы булса да, кече булса да үз башың. Менә бит әле, олы башың белән ялгыз карчыкның бусагасын таптап кергәнсең бит. Тәгъзимә, җитәр инде. Ай Аллам, башкалар сөйләгәнне сөйлим, бөтен авыл сөйли. Зимагур, кайда да зимагур инде. Күрше, мин чыгыйм әле. Чай сыдырак вакытка туры килдем ахыры. Утырыр идең әле, күрше. Ey Алла, бер сүз әйтерлек түгел. Үпкәләгән була тагы. Ey Тәгъзимә, шундый бер гадәтең бар. Уйламыйча сөйләп куя торган. Кешене хәтере калыр дип тә уйламыйсың. Нәрсә әйткәнсең әле мин? Ey, дөресе шул булгач, күршекәем. Аның дөресендә дөрес түгелен кем белгән инде? Күчеп килгәненнән бирле беркем белән ачылып сөйләшкәне юк. Үз уе үзендәдер. Менә, менә, мин дә шуны сөйлим лабаса. Син дә бик ияләштермәскә. Аллам сакласын. Эчендә усаллык туганың. Ялгыз башына күңелсездер. Кем син? Миңа комачауламай. Бер тимәсә, бер тияр. Ey диярсең дә, соң булыр, күршекәем, Алла сакласын. Тәгъзимә! Менә алайга китсә, гомер буе бергә яшәп тә кешенең эченә хәтлеге белеп бетереп булмый. Әллә, Нәрсә дигән сүзең бу? Мин нишләдем? Юк, мин бит әле син димәдем, Тәгъзимә. Ник алай үзеңә тартып аласың? Әллә синең дә яшерен серләрең бармы? Мин генә белми йөримме? Әй, ни күрше, әллә нәрсә иске авыздан яңа сүз дигән кебек, менә әллә нәрсә инде күрше булып гомер буе яшәдек. Әллә сул аяктан тордың инде син бүген? Минем Аллага шөкер, кешедән дә, Ходайдан да яшерелгән эшем дә юк, сүзем дә юк. Шәрифулла белән ырлы-мырлы яшәсәк тә, аның нәселе дуамал булганына мин гаеплемени? Аңа каравы балаларым атасы белән үстеләр. Берсен дә ындыр артыннан тавып кермәдем. Тәгъзимә! Тәгъбир өчен кичерәлмәдең инде мине. Ничә еллар үтте бит, Тәгъзимә. Ничә еллар үтте. Тәгъбир өчен ник мине кичерә алмадың? Әй, лә, карале, әллә кайчан үлгән беткәнгә. И? Бәгир, Бәгир дип менә син яшәсен яшәдең дә. Хәбирнең атасы кем икән бер Ходай гына белә. Әле әнә Зимагур Рахматулла бүген дә бу сарайны таптап йөри. Яшь чакта каравыл торучы булмады. Тәгъзимә! Әй, чыгыйм әле мин дә. Тавык чебешләрем таралып ята торгандыр. Бәгыйрь ул. Военкоматта төшкән соңгы рәсеме. Улым Казанга укырга киткәч, зурайтып кайтартты. Кергән саен бу кем диеп сорарга ымсынып тора идем. Ирең идеме? Нәрсә дияргә инде? Ирем дисәм, сугыш иде бит. Язылышмаган, никахлашмаган. Хәбирнең әтисе. Һаман да көтәсеңме? Сугышка китте дә, хәбәрсез югалды. Көттем. Һаман да көтәм. Син, Рәхимә Бану, миңа ачуланма инде. Ачуланмыйм. Ачуланмыйм, күрше. Тәгъзимәгә дә ачуланмыйм мин. Ул явызлыктан түгел, ялгызлыктан шулай кылана. Әнә оя тутырып балалар үстерде. Сабан туйга кайтучысы да юк. Синең дә кайтучың юк, Рәхимә Бану. Минем дә кайтучым юк. Карале күрше. Әллә мин әйтәм, яшь чакларны бер искә төшереп, сабан туйларда җилләнеп кайтыйкмы дим? Әстәгъфирулла. Нәрсә? Бүген сабан туе дим. Әнә, сельсовет Зөлфәт безнең өчен карт кырыга автобус китерткән ди. Сабан туена төшик ди. Күрше Зөлфәтнең автобусына утырып бармам инде мин. Ә нишләп? Ни булган Зөлфәтнең автобусына? Әнә, минем өянкемне кистерергә куша бит. Авылны ямьсезләтеп тора янәсе. Ей шул, кисеп торганы. Бер кәүсәсе дә әнә кырып бара, өй өстенә төшсә, хәтәр. Төшмәс. Төшмәс. Әгәр Бәгир кайтып килсә, өянке булмаса, нәрсә дияр? Иң беренче Әйшә тавыш тавына менүгә, иң беренче безнең өянкенең очлары күренә бит. Хәбир әткәсенең өянкесе. Ничә еллар узды бит инде, Рәхимә Бану. Хәбәрсез югалган дисең бит. Хәбәрсез югалган, үлгән дигән сүз түгел бит, күрше. Әле менә уйлыйм да, Синең безнең авылга килгәнеңә ничә еллар? Килгәнемә түгел, туган якларыма кайтуыма. Шулай да булсын. Менә кайтканнан бирле ачылып беркем белән дә сөйләшкәнең юк. Менә авылдашлар синең турыда сугышта да булмаган, зимагурлыкта йөргән дип сөйлиләр. Миңа ул кадәресе кирәкми. Үз үзеңне белә торгансыңдыр. Күңелең әйбәт синең, күрше. Күңелең әйбәт. Рәхмәт, күрше. Рәхмәт өчен әйтүем түгел. Маңгай күзе күрмәгәнне күңел күзе күрә диләр. Бер кемгә дә сөйләгәнем юк иде. Менә сиңа сөйләсәм, никтер күңелем бушап калыр кебек. Сабан туе иде ул. 41-нең Сабан туе. Бәгир белән Танны менә шушы өянке төбендә каршыладык. Исәннәрме, саулармы? Килә кеше бармы? Әйбәт кенә әле кем? Зөлфәт. Сәлам. Әй, син монда икәнсең. Мин сине иңнән эзләп йөрим. Кара әле син әйтәм. Көнендә туры килгән әйтәм. Хуша абзыйны. Үз аягында таза гына йөреп торган җиреннән кичтән ят та иртән үл инде. Минем әнкәй мәрхүм әйтә торган иде. Ходай җиңел үлемнәр бирсен дия торган иде. Чирләп, кеше кулына калып, кеше күзенә карап ятуы да бит бик авыр. Хушат абзыйның яше дә бар иде инде. Сугыш соңгы ветеранны җирләгәч кенә бетә диләр. Безнең авыл өчен беткән булып чыга инде. Бетмәгән әле. Бетмәгән сугыш. Һәрхәлдә минем өчен бетмәгән. Әле әле Бәгир кайтмаган. Эй, Рәхимәт, эй! Исән булса, берәр хәбәре килгән булыр иде. Хәбәрсез югалган кешенең. Хәбәрсез югалган, үлгән дигән сүз түгел. Әнә, хәбәрсез югалганнар да кайтып тора энем. Телевизордан гел күрсәтеп торалар. Бәгир дә исәндер, кайта гына алмый торгандыр. Әнә бит, өянкесе исән. Өянке дигәннән бер ботагы кырылган да инде. Менә сабан туйлар узгач, Рөхсәтем юк, Зөлфәт, рөхсәтем юк. Бәгир өянкесе бит ул. Ул бит без исәндә, Бәгир исән. Бәгир белән без исәндә, ул да исән. Рөхсәтем юк. Менә сезгә бер генә үтенечем бар. Әгәр Бәгир үзем булмасам, Бәгир бер үк кайтса, бу минем Бәгиргә вәгъдә бүләгем. Аңа тапшырырсыз. Әгәр инде Бәгир кайтканны көтеп җиткерә алмасам, баш очыма салырсыз. Монысы васыятем. Эй, Рәхимәт, эй! Күңелеңне төшереп, әллә ниләр сөйләп торма әле. Бәйрәм бит бүген. Әнә, капка төбендә генә автобус килеп тора. Күңелләрең күтәрелеп китәр. Сабан туйга барып кайтыйк. Юк, энем, ни, әллә ничек. Мин инде бармам инде мин бу юлы Сабан туйга. Ни, күңелем дә әллә нишләп тора, аягым да тартмый. Ә сез, ә сез күрше, барып кайтыгыз бер, җилләнеп, рәхәтләнеп Сабан туен йөреп кайтыгыз. Сез кайтуга чәйләремне куеп, өстәлләремне көйләп торырмын. Әбил абзыйлар кайтамы соң? Кайтмауларыдыр инде. Шулай да хәстәрен күреп, чәйләреңне кайнатып тор. Белмәссең, кунаклар Сабан туе беткәч тә кайтып төшәргә мөмкин. Бар әле, тукта әле, бер-бер хәл юктыр бит? Юк, Рәхимәтәй, болай гына әйтүем. Сабан туйга кайтышлый үзем дә кереп чыгармын. Ярый, Рәхимәтәй, мин китим, мине көтәләрдер. Ярар, барыгыз. Аллага тапшырып барыгыз. Эй, энем. Зөлфәт. Чәйләр кайнар ла ул. Чәйләр кайнар ла ул. Нигә китәсең, Рәхимә? Торма бит. Бәби. Нигә китәсең, Рәхимә? Таң ата бит, Бәгыйль. Таң әтәчләре кычкыра. Таң ата. Рәхимә, бу таң бит безнең таң. Әнә, күрәсеңме кояш? Бу кояш та безнеке. Нигә ашыгасың дим, Рәхимә? Сабантуй бүләгемне чайкап киптерәсең бар, Бәгыйль. Бүләк? Әйе. Нинди бүләк инде? Кемгә инде ул бүләк? Көрәштә җиңүчегәме, әллә ат чабышында беренче килүчегәме? Белмим әле. Ат чабышында беренче килүчегә булырмы, келәш батырынамы? Кемгә булса да булыр, бу минем вәгъдә бүләгем, Бәгыйль. Вәгъдә бүләге? Чынмы? Димәк, димәк бу миңа инде, миңа. Ай, хай. Сиңа булырмы әле? Ат чабышында җиңүчегә бирәм. Беренче килсәң сиңа, килмәсәң, Чулак Хәйригә бирәм дә куям. Юк инде, вәгъдә бүләгеңне Чулак Хәйригә бирмисең. Бүләгеңнең иясе каршыңда басып тора. Алла икән, матур сөйләп бүләк алмакчы буласыңмы? Менә кыр капка төбендә беренче килсәң, ат чабышында бүләгем шунда сиңа була. Булды. Әнә шуннан атлар күренер. Иң беренчесе мин, синең бәгыйрең булырмы? Мин туп-туры сине шушы вәгъдә бүләгеңне өянке төбенә килеп алырмын. Көтәрсеңме, Рәхимә? Көтәрмен, Бәгыйль. Вәгъдәме, Рәхимә? Вәгъдә, Бәгыйль. Көтәрмен. Kıtla olsun zaman toyları, var mı әйтим, нәзерләре, сабан туй бүләкләре. Бар әлбәттә. Менә монысы көрәш батырына. Ay, Ай, ай, Бик матур. Тагын бармы бүләкләр кызым? Ә минем сөлгем җүрмә батышева була. Бик матур, бик матур булган бу. Ә минеке ат чабышы ярышыннан беренче килүчегә. Эй, эй, басы миңа, миңа. Булган бу. Бик матур булган. Я кызым, синең бүләгең кемгә атаган? Минем бүләгем Гарифулла абзый ат чабышында беренче килүчегә дип чиккән идем. Субханалла, субханалла. Кулларыма күз тимәсен. Гарифулла абзый, бүләгемне иясенә тапшырсам ничек булыр икән? Рөхсәт, рөхсәт, бәйрәм бит бүген, бәйрәм. Яшә бер киеп алыйк. Әйдә, гүзәл кызлар, крест бию Karışında kaplasın çare saklanmayı, ot yarışları bula. Karamala çişme buyuna çiğil ekleme var. Eyde gel! Рәхимә, миңа карамала чишмәсен ашыгырга. Тиздән ат чабышы. Вәгъдәң көчендәме, Рәхимә? Вәгъдә, Бәгыйль. Шушы өянке төбендә көтәрсеңме, Рәхимә? Көтәрмен, Бәгыйль. Беренче килсәң дә, соңгы килсәң дә көтәрмен. Кил генә. Изге сәгатьтә, Бәгыйль. Сабан туе белән, Бәгыйль. Сине дә бәйрәм белән. Ат чабышына барасыңмы, Бәгыйль? Менә шушында ашыга идем. Мин сиңа көч биреп торырмын, Бәгыйль. Әллә бүләк сөлгең дә бар инде? Хи, чүпрәк бүләкмени ул? Минем сиңа башка бүләгем бар. Алла икән. Нинди бүләк инде ул? Бәгер, әниләр безнең җиңгиләргә кунак ашына китәләр. И сакларга үзем генә калам. О, аулак өй алайса бүген сездә. Юк, Бәгер, берәүне дә дәшмим. Син килсәң, килсәң, кызыгы да, бүләге дә шунда булыр. Алай икән, алай. Килерсеңме, Бәгер? Юк, мин чишмәгә ашыгам. Бәгер, мин сине... Гарифулла абзый! Гарифулла абзый! Гарифулла абзый! Районнан бер-бер хәбәр бармы Бар, әллә? бар, Гарифулла абзый, бар. Менә, кул җибәргәннәр. Сугыш! Җәмәгать! Сугыш! Сугыш! Туктап торыгыз әле, җәмәгать! Сугыш! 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 Ай-яй, Сабирәтти, син мәдәм ат белән булгач, элдертәсең генә. Эй, Көне буе сабан туенда йөреп тә армадың. Молодец карчык инде үзең, молодец карчык. эй, курчак кебек идем мин яшь чакта. Курчак кебек идем, бик ыспай идем. Рәхимә бану, күрше. Әллә чыгып киткән инде. Кем очып киткән дисең? Мәдәм хуҗа үзе өйдә юк, чыгып киткән ахыры дим. Хуҗасыз йортка кердекмени? Килешеп бетәр микән? Эй, син бит үзе чакыр, әйдә кил, утыр әле шунда, утыр, урнаш әле. Кая йөри икәнсең инде ул? Ишеген бикләмәгән, үзе дәште, шунда каралты кура тирәсендә генәдер әле. Карап керәле, карап керәле. Ярар, Кая йөри ярар. икән? Кая йөри икән? Күрше хакы, тәңре хакы ди бит. Күрше сүзен аяк астына салып таптап булмый инде. Әй, әй, әй. Керер. Эй, мин әйтәм, телең бигрәк матур синең. Муллалар кебек сөйлисең. Син мулла нәселеннән булгач ни? Теге Себергә сөрелгән Кәрим мулла нәселе мәллә? Минем бабай Зирекледә мулла булып торган. Мулла булып торган ди бит инде. Крестьян белән бер рәттән җирен дә сөргән, урманын да кискән. Бер рәттән балаларга хәреф тә өйрәткән. Ә, алайса син шул мулла Кәримнең оныгы буласың инде. Әйе. Эй, бик зур авыл иде. Ике мәхәлләле авыл иде бит. Әйе. Әткәй гражданнар сугышыннан кайткач үгетләгән үзен. Советка мулла кирәкми дигән. Ләкин бабай советка кирәкмәсә, халыкка кирәк диеп, биш вакыт намазын ташламаган. Шулай, шулай. Аннарысын әткәй колхозга да кергән булган үзе. Тик барыбер мулла нәселе диеп Себергә сөргәннәр үзләрен. Әй, әй. Ул чакта әле мин кечкенә сабый бала гына. Тик шулай да бабайның сүзләрен хәтерлим. Бик рәнҗеп китте бабай. Шулайдыр. Авыл халкы мине якламады диде. Ә авыл беткән безнең. Алма бакчасы белән зират өсте генә калган. Мин уйлап та куям инде. Әллә мин әйтәм, минем бабайның рәнҗеше дә төште микән? Булыр, булыр, ансы гына булыр. Кайтып сыеныр урыным да калмасын инде. Әле ярый мин әйтәм, сезнең авылга кайтып сыендым. Әй, әй. Ничек дисәң дә, туган як бит. Әй, әй. Ай, Аллам, кунакларым көтеп тора икән, кунакларым өй тулы. Ни, бер нәрсә уйламыйча йөреп Зыян ятам юк, икән. Рәхимә түтей, зыян юк, без әле менә әле генә килеп утырдык. Самавырымны яңартыйм әле. Ярар, ярар, ярар. Кара әле, ни, сез соң әле нишләп икәү генә? Кая соң Тәгъзимә? Тәгъзимә кайтмадымы әллә сезнең белән? Әй, Тәгъзимә ул ни? Калды ул. Кара әле, калмаганын беләм мин аның. Кара әле, бар әле күрше. Чакырып кер әле. Бүген ачу саклап утыра торган көн түгел, бәйрәм көнне ачу саклап тормыйк әле. Авырсын әле, бар әле. Ярар инде. Әгәр дә Зимагул сүзен генә тыңласа... Тыңлар, тыңлар әле, тыңлар әле. Тыңлар әле. Ә син, Сабирәттәй, иркенләп, рәхәтләнеп утыр әле. Мин әйтәм, менә бу атыңны трамвая сөяп куй әле. Бәйләп куям мин Алып аны. китәрмен аннарысын. Әйе, бәйләп куям. Кара мин әйтәм, Рәхимә Бану, бу Рәхмәтулла кая китте әле ул? Җил-җил атлап. Ни, Тәгъзимәне чакырып керергә куштым әле. Килсен Тәгъзимәгә диеп. Тәгъзимәне? Әйе. Эй, Рәхимә Бану. Гомерең буе күңелең иркен булды инде синең. Эй, нишлим соң инде, Сабирәтти? Нишлим соң инде? Шул сабан туйлары җитсә, күңелем исәр-мисәр. Кем исергән дисең? Исергән димим, исерек булсаң гына әле. Бер хәл. Исереккә ике дөнья бер кәнди. Әллә ничек. Менә шулай. Дәвир кайтып керер төсле. Эй, Рәхимә, гомерең буе шул бәгырь, бәгырь дидең инде. Ялгыз яшәп яттың. Ялгызлыгы бер хәл, Сабирәтти. Ялгызлыгы бер хәл. Нахак сүз ишетеп яшәүләре икенче. Бәгел, бәгел баласы икәнен белеп тә, ирсез бала тапкан дип сөйләүләренә йөрәгем әрни. Бигрәк тә Хәбир тугач. Ул инде балакаем. Яшьрәк вакытларында уен аштан туган дигән сүзгә елап кайткан көннәре иде рәттән. Аннары инде үсә төшкәч сугышып та кайта торган иде. Эй, малаемның да, Бәгыремнең дә намуслы исемнәрен яклый алмадым шул. Үзем гаепле, үзем генә гаепле. Менә-менә кайтып керер дә. Аякларына егылып, елап-елап гафу итермен, итенермен дә. Эй, аңлар иде ул мине. Аңлар иде дә, гафу итәр иде дип уйладым. Бер генә, бер генә үкенечем кала. Менә шушы вәгъдә бүләгем. Сөлгемне Бәкиргә тапшыра алмадым. Әле дә элекке сабан туе булган урыннарны, чишмә буйларын йөреп кайттым. Мин бит сугыш башланганын да ахырдан гына белдем. Бәгир ат чабышыннан сабан туйдан менә шушы өянке төбенә кайтырга тиеш иде. Мин көттем дә көттем. Атлар юк та юк. Атлар. Кайда соң ул атлар? Сөлгемне иңемә салып салып, бер генә сәгать көтмәгәнмендер. Айлар, еллар үткән кебек булды. Кайда соң бу атлар? Нишләп күренмиләр һаман бу атлар? Рәхимә! Бәгыйрь! Килмисең дип тора бит, Бәгыйрь! Курыктым, Бәгыйрь! Эх, Рәхимә! Монда мөһимрәк эшләр тора. Сугыш. Сугыш? Ни өчен сугыш, Бәгыйрь? Белмим шул, Рәхимә, белмим. Герман башлаган сугышны. Иртәгә безгә районга, военкоматка. Иртәгә? Ә ни өчен иртәгә? Әле генә Сабан туе иде бит, Бәгыйрь! Сабан туен тараттылар. Атларны да кире бордылар. Бәлки әле сугыш. Сугышны әйтәм. Озак бармас. Финнар кебек. Нәрсә бәлки? Сугыш бит ул, Бәгыйрь! Сугыш бит ул, Бәгыйрь! Рәхимә, киткәнче хатыным бул әле. Ичмасам үлә калсам, хатыным бар икәнен белеп үләрмен. Алай димә. Син үлмисең, Бәгыйрь. Үлмисең. Әллә мин әйтәм, сельсоветка барыйкмы, Бәгыйрь? Сельсоветта безнең кайгы юк, Рәхимә. Соң алайса, алайса нәнә мин Нәсимә абыстайга керик. Кешечә булсын инде, Бәгыйрь. Синең никахлы хатының булырмын дип, өметләнеп, хыялланып йөргән көннәрем иде бит, Бәгыйрь. Каян килеп чыкты соң бу сугыш, Бәгыйрь? Рәхимә, вакыты ул түгел шул. Вакыты ул түгел, Рәхимә. Ичмасам, ичмасам, вәгъдә бүләгемне алып кит, Бәгыйрь. Юк инде, Рәхимә. Мин сиңа ышанам. Тик вәгъдә бүләгеңне алмыйм. Мин кайтырмын исән-сау. Ә син, ә сез шул өянке белән мине көтегез. Мин исән-сау әйләнеп кайтсам, шушы өянке төбендә вәгъдә бүләгеңне бүләк итәрсең. Ә инде, ә инде кайта да алмасам. Алай димә, Бәгыйрь. Алай димә, син кайтырсың. Син кайтачаксың, Бәгыйрь. Ә инде кайта да алмасам. Кайтырсың, Бәгыйрь. Өянке истәлек итерсең. Ул яшәреп, яфрак ярганда, мин дә исән булырмын. Алай димә, Бәгыйрь. Син кайтырсың, мин сине көтәрмен, Бәгыйрь. Бер генә ел түгел, берничә еллар көтәрмен, ләкин син кайт кына, Бәгыйрь. Ничек кенә кайтсаң да, мин сине кабул итәрмен, Бәгыйрь. Эх, Рәхимә, каян гына чыкты бу сугыш? Китәм бит, Рәхимә, китәм. Бәгыйрь! Җибәр, Бәгыйрь, кирәкми, Бәгыйрь, җибәр! Баштан шулай өчәүләп киттек. Сөлге дә, мин дә өянке. Аннан соң улым тугач, улым да дүртәүләп китә башладык. Аннан соң менә хәзер инде тагын өчәүләп китәбез. Өянке дә, мин дә, Сөлге. Күршекәем, сабантуйлар белән. Исәнмесез, исән. Әйдәгез, әйдәгез әле. Узыгыз әле. Әйдәгез әле. Рәхмәт, рәхмәт. Түргә утырыгыз. Әйдәгез. Абзина, мин әйтәм, син соң сабан туенда бар идеңме? Эй, булмыйни, бардым шул, и түремнән машина белән килеп алып, кайтарып куйгач, ничек бармыйм ди? Бардым. Нишләптер, сине бер дә күрмәдем сабан туенда. Эй, син хәзер Сабирәтти күрмисең дә, ишетмисең дә. Эй, колакта ишетеп бетерми инде, картлык галәмәтедер. Элек әнә сарыклар көтүдән кайтканда, бә, бә диеп кычкырып кайталар ие. Хәзер авызларын гына ачып кайталар. Телевизорның да тавышы ишетелми хәзер. Эй, карагыз әле моның сөйләшеп торуларына. Каян элекке килсен телевизор, радиосы да юк иде бит әле элек. Әй, әй, ишетмим инде мин, ишетмим. Рәхимә, Бану, син кичер инде мине. Ачуланма инде. Иртәнге сүз өчен дип әйтүем инде. Юк инде, Тәгъзимә, нинди ачулану. Әйдәгез әле бер. Тәмле иттереп, чәйләп-чәйләп алыйк әле. Әллә нәрсә, иртән әллә нинди авыр сүз әйттем. Кичерә күр инде мине, Рәхимә. Зыян юк. Зыян юк, Тәгъзимә. Бәйрәм бит бүген. Бәйрәмнең ямен бетермик әле. Элекке шулай, мәрхүм урыны җомахта булсын. Әбием дә шулай әйтә торган иде. Бөтен тирә-күрше баласын чәй эчерә иде шулай. Ул вакытта инде нәрсә генә булгандыр инде табынында, сый-хөрмәте. Аны инде Сабирәтти, син хәтерли торгансыңдыр. И, анарга сөйләү мәгънәсе юк, ишетми ул. Хәтерлим, бик изге карчык иде. Аллакаем, карале, үзенә кирәкне ишетә икән ул. Ишеттем, бик күп ишеттем моңдарны. Әллә тагын кунакка кайта инде машина күренә. Карале, улың түгелме? Юк, бу Зөлфәт машинасына ошаган. Ә! Менә үзе дә чыгып килә машинасыннан. О, чәйләрегез тәмле булсын. Рәхмәт, энем. Әйдә, кунаклар, узыгыз әле. Зөлфәт энем, менә шундый матур бәйрәмнәр уздырып, безнең ише карт кырының күңелен күргән өчен Алланың рәхмәте яусын, энекәем. Молодец, молодец. Сүзегезгә рәхмәт инде. Икенче елда да шулай бергәләп бәйрәм итербез. Амин, амин. Амин, Алла теләсә. Син генә рәхмәт әй, никтер бармадың. Капка төбендә машина көтеп торганда. Бармадым инде, энем, Зөлфәт. Барган вакытлар булыр әле, Аллаһ биргән булса. Мин әйтәм, әлесең, монысын синең яныңда кем дип белик икән? Эй, сүз белән мавыгып, онытып җибәреп торганмын бит. Рәхим әтәй, мин бит сиңа кунак алып кайттым. Америкадан кунак. Менә таныш булыгыз. Банет ханым. Карале, Тәгъзимә, әллә марҗа килене кайтканмы Рәхимәнең? Юк, юк, Америкадан ди. Рәхимәгә кайткан, Рәхимәгә кунак. Исәнмесез, милләттәшләр. Исәнмесез. Ни, Банит диме, Банат диме исеме, милләттәшләр ди. Безнеңчә сукалый. Америкада да шулай татарча беләләр микән ди? Белә, значит, белә. Сәбиләтти милләттәшләр ди бит. Мин татарча яхшы беләм. Мине әти-әнием кечкенәдән татарча өйрәтте. Минем улым да татарча яхшы сөйләшә. Улыгыз да бармыни? Әйе, әйе. Улым районда калды, тиздән килеп җитәргә тиеш. Менә Баня ханым, сез эзләп килгән Рәхимә әтай шул була инде ул. Бу йортның хуҗасы. Исәнмесез. Таныш булыгыз. Рәхимә ханым, исәнмесез. Эзләп килгән, исәнмесез. Америкада да мине белүчеләр бармыни? Әйе, беләләр шул. Мин сезне эзләп килдем. Менә сезгә кечкенә генә бүләк. Рәхмәт яугыры. Рәхмәт яусын. Рәхимә ханым, мөмкинме? Гафу итегез. Oh my God! Ай Алла! Бу бит минем әтием! Минем әтием Бәгыйрь фронтка китү белән пленга эләккән. Башка тоткыннар белән йөри торгач, ул Германиягә барып җиткән. Ул турыда әти сөйләргә бер дә яратмады, бер дә тоткында булуын сер итеп саклады. Минем белүемчә, 45 нче елда ул тоткыннан качкан, әсирлектән качкан. Аннан соң Төркиягә, аннан соң Китайга, аннан соң инде Америкага барып җиткән. Анда эмигрант хатын-кыз минем әнием белән танышкан, татар хатын-кызы минем әнием белән танышкан. Эй, нәнием, Америкага хәтле барып җиткәч, ник туган ягына, ник авылына кайтмаган икән? Дөресен генә әйткәндә, курыккан ул. Пленнан үзе качса да, монда кайткач, сатлык җан дип әйтерләр дип курыккан. Әйе, ул вакытта әле пленда булмасаң да, Бәлки, Сталин үлгәч, кайткан да булыр ие. Курыккан? Нәрсә сөйлисез сез? Бәгыйрьме соң курка торган кеше? Куркудан түгел. Күңеле катканга кайтмый ул. Әти бик сагынган сезнең авылны, бик нык сагынган. Менә шул Сабан туй була торган җирләрне гел исенә төшерә торган булган. Аннан соң йоклаганда ул ниндидер агач турында һәм сезнең исемне еш искә алган, Рәхимә ханым. Яшьлек юләрлегем. Бу чаклы буласын белсәм, үпкәләттем шул. Рәнҗеттем. Һаман да оныта алмыйм. Шуңа кайтмый ул. Хатларына җавап та язган идем. Хат дигәннән, хат дигәннән. Анет ханым. Менә, менә болары, менә болары сезгә булырга тиеш. Әти бик нык саклаган ул хатларны. Эй Алла, хатларын да саклаганмыни? Минем хатлар саклаган! Минем хатлар саклаган! Туктагыз әле. Әнигә саклаган. Ул ул 54 нче елның җәе. Миңа бары тик җиде яшь. Менә нәкъ шундый итеп хәтерлим мин әтиемне. Нәкъ менә шундый итеп. Тәгъзимә, карале, мин барыбер дә бер нәрсә дә аңламадым. Кем булды соң бу? Эй, Сабирәтти! Бәгирнең кызы булды бу. Бәгир үлгән ди. Үлгән ди. Хушият картны соңгы ветеран дип олылап җирләгән идек. Хушият соңгы ветеран түгел иде, түгел иде. Әнә, соңгы ветеран үзе белән өянкесен дә алып китте. Кисеп торасың да булмады, Зөлфәт. Син нәрсә инде, Рәхимәтәй? Панет ханым! Гөлбану мин. Рәхимә туташ, Гөлбану. Анда шулай үзләренчә атап әйтәләр. Бүген иртәдән бирле никтер күңелем гел урынында булмады. Өметләрем өзелергә булган икән. Янкесе исән булганда үзе кайтыр дип көткән идем. Бер кайтмаса, бер кайтыр дигән идем. Нигә килдең син, Гөлбану? Никләргә таптың? Мин аңладым сезне, Зөлфәт әфәнде. Менә шуның өчен дә бу хатны күрсәтмәдем. Менә шушы хатны язучының күзенә карыйсым килгән иде. Карагыз әле, миңа бүген кунып чыгарга фатир булмас микән? Мин түләрмен. Фатир ди? Ни, фатир дигәндә, әгәр инде Америка кунагы риза булса, бәлкем монда кунырсыз, мин күршедә генә Тәгъзимә апагыз булам. Тәгъзимә? Әйе, күрше, күршедә генә мин. Тәгъзимә ханым, юк, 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 кирәк түгел, сезне борчыйсым килми, юк. Карале, кызым, мин дә менә монда күршедә генә торам. Миңа да кереп чык, яме. Карале, Тәгъзимә, син кайтасыңмы ул? Кайтам, кайтам, әйдә, Сабира. Әйдә, кайтыйк. Әйдә, озатышып куям үзеңне. Озак тормыйк монда. Әйдә, әйдә. Хәзер атымны. Рәхмәтулла, кайтасыңмы? Әйдәгез, кайтыйк. Ярар, сау булып торыгыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт яусын. Китә инде без. Хошыгыз. Сау булып торыгыз. Рәхимә, рәхмәт яусын. Сау булып торыгыз. Хатир дип булыр инде ансы. Бездә килгән кунактан бәя алу юк. Бездә кем энем Зөлфәт килгән кунакны борып чыгару да юк. Миңа килгән кунакны әгәр үзе риза булса, мин дә генә калыр кунып. Ой, рәхмәт, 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 рәхмәт. Исәннәрмесез? Әллә китәргә дә җыенасызмы? Исәнмесез. Әйе, юлга китәргә. Тиздән малаем килеп җитәчәк. И, торырга иде бераз. Шул хәтле юл үтеп кайтып дип инде. Торырга дип инде. Мин үз миссиямне үтәдем кебек. Тик бер хәл итәсе әйбер калды. Рәхимә каясың әле күренми. Йоклый әле ул, йоклый. Йокласын уятмадым. Төне буе йокламады. Эй, төне буе утыгыз сүнмәде шул. Нәрсә, әллә безне күзәттегезме? Күзәтте диеп инде. Үзем дә әллә нәрсә бүген йоклый алмадым. Уянам да китәм, уянам да китәм. Уянган саен сезнең тәрәзәгә карыйм, сездә ут яна. Төне буе сөйләшеп яттык. Рәхимә ханым үз тормышы турында сөйләде, мин үз тормышым турында сөйләдем. Миңа барысы да ачыкланды кебек инде. Тик менә бер нәрсәне генә хәл итәсе бар, Тәгъзимә ханым. Әй, инде, сеңелем, ханым-манымлап тормасагыз да ярый инде, авыл кешесенә инде. Тәгъзимә ханым, әйтегез әле, менә сезнең авылда сезнең яшьтә тагын Тәгъзимә исемле кеше бармы ул? Эй, нәнәм бар дип инде, Нуретдиннәр кызы Тәгъзимә дә мин инде. Сез минем әтиемне, Бәгыйрьне белә идегезме? Эй, Бәгыйрьнеме инде, белмәскә инде, авыл кешесен. Беләм. Сез аны яраттыгызмы? Эй, нәнәм, яратты дип инде, сез бөтенләй инде Америкадан килдем диеп, допрослап торасыз монда нигә? Ничек әйттегез? Сорау аласыз дим инде безнеңчә, татарча. Сорау алмыйм мин, Тәгъзимә ханым, беләсем килә. Күп белсәң, бик тиз картаерсың диләр безнең авылда. Эй, яраттымы, яратмыймы, яшь вакытта кем кемне яратмаган инде? Эй, сезгә барыбер түгелмени инде? Барыбер түгел. Менә Рәхимә ханым минем әтине гомере буе яраткан. Гомере буе көткән. Ул хәзер дә ышанмый, хәзер дә көтә. Ә сез? Нәрсә мин? Ә мин нәрсә эшләгән? Сез дә аны яраткансыз. Ләкин бала чага ялтырау уенчыкка кызыккан кебек яраткансыз. Сезне яратмагач, нигә кешенең бәхетен җимерергә иде? Кем? Минме? Булмаганны. Нинди сүз бу тагы? Эй, Рәхимә сүзедер бу, Рәхимә сүзедер. Эй, уйнаштан бала тапкан хатын ни сөйләмәс? Эй, булмаганны, сеңелем. Сез бит аның кемнән бала тапканын бик яхшы беләсез. Между прочим, ул сезнең турыда менә менә моның кадәр дә яман сүз сөйләмәде. Ә мин ул турыда менә шушы хатны укып белдем. Хат? Нинди хат ул тагын? Кем язган соң? Минем әтием Бәгыйрь фронтка китү белән хат алган. Рәхимә сиңа хыянәт итте, башка ирдән бала тапты дигән имзасыз хат алган. Ләкин бераздан менә шушы хат читенә үз кулы белән Тәгъзимә дип язып куйган, Тәгъзимә ханым. Юк, юк, булмаганны. Мин бернинди дә хат язганым юк. Мин губчим дә яза белмим. Юк, сеңелем, син нәрсәсең әле монда, Бәгир кызы диеп, бәлкем син Америка шпионыдыр. Мин сине, мин сине сельсоветка хәзер әйтәм. Мин сине хәзер әйме, мин сине советка барып, кара әле, кара әле, нәрсә дисең? Кара әле, Гөлбану булсың әле. Тәгъзимә идеме? Ней, йоклап ятам да имеш, төш күреп ятам. Бәгир кайтканда, имеш кулына хат тоткан, ник яздың бу хатны, ник яздың бу хатны дип соранып сорап тора шулай. Ул икән, уянып китсәм, төш кенә Тәгъзимә белән сез нәрсәдер турында, хат турында, ниндидер хат турында кычкырышасыз дип ишетәм. Ой, юк, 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 Рәхимә ханым. Сезне уяттык. Ятып торган иде әле бераз, гафу итегез, сезне уяттык. Юк, нинди йоклап яту? Кунак барында нинди йоклап яту? Шундый кунак кайткан йортыңа. Ни? Тегедән яла йокларбыз әле. Анарга гына йөрербез. Зарар юк, зарар юк. Чәй куйыйм әле. Чәй куеп җибәрим әле. Рәхимә ханым, менә мин сезнең урамнарны әйләнеп керер идем. Әти белән сез басып торган өянке янында басып торасым килә. Аннан соң Сабан туй булган урыннарын күрәсем килә. И, анда инде хәзер элек Сабан туе булган җирдә бәйрәм ясамыйлар да. Алай да хәзер чиләгемне генә эләктерәм дә, мин дә сезнең белән барам, юл күрсәтермен. Бер рәттән су да алып кайтырмын, чишмә суы. Окей, окей. Хәзер, хәзер, Окей. хәзер. Хәзер мин барам. Әйдәгез, әйдәгез, юл күрсәтеп кайтуым бер булыр. Әйтәм бит, элек янда Сабан туе булган урыннарда хәзер. Сабан туе була иде. Эй, кеше бар икән инде. Бар әле. Булсын, Гөлбану сумкасы түгелмесен. Төшеп киткән иде. Куер алып куермын дигән. Кеше сумкасында кайнашу дөрес булмас. Ни Тәгъзимә? Сумкамны алыйм дигән идем дә. Хатны бирегез, Тәгъзимә ханым. Нинди хат? Миндә бернинди дә хат юк. Балачага. Тәгъзимә ханым, бала-чага булмыйк. Без һәрберебез үзебезнең поступкыбызга үзебез җавап бирергә тиеш. Бирегез хатны. Юк дим, миндә бернинди хат юк дим бит. Туктагыз әле. Ни дигән сүз соң бу, Гөлбану? Нинди хат турында сүз бара һаман, Тәгъзимә? Тәгъзимә ханымның әтигә фронтка язган хаты турында сүз бара. Юк, миндә бернинди дә хат юк дим. Юк, юк. Менә, менә юк миндә бернинди дә хат. Эх, Язганым да юк. Тәгъзимә. Рәхимә, гафу ит мине. Кичер мине, Рәхимә. Яздым шул. Яздым. Почта Халисәдән адресын алдым да. Яздым. Синең хәбәреңнең туар вакыты җиткән иде. Рәхимә башкалар белән чуала, ирсез бала тапты дип яздым. Аның күңеле кайтыр да синнән. Миңа әйләнеп кайтыр дип өметләндем. Ә ул кичер мине, Рәхимә, кичерә күр, Рәхимә, күршекәем. Мин генә кичерермен дә ул, Тәгъзимә. Ходай кичерсен. Кичер мине, Рәхимә, кичерә күр. Әй, Ходаем, нинди газапларым бар икән миңа, Ходаем, әй, Раббым. Ничә еллар бит. Мин бит Бәгирне озатырга да чыга алмадым. Үпкәләдем янәсе. Эй, тиле баш, тиле баш. Сабан туйга китәләрмени? Күрше авылга сабан туйга гына китәләрмени? Сугыш бит ул! Сугыш! Бәгыйләр, утырган атлар. Авыл башына җиткәч кенә аңыма килдем. Кешеләрнең басу капкалары артыннан иш и Йөгердем дә йөгердем. Йөгердем дә йөгердем. Аягым таеп, кычытканлы чокырга тәгәрәдем. Шунда илереп, илереп, кулым белән, ялан кул белән кычытканнарны йолкый-йолкый еладым да еладым. Үпкәләпләр китте бит ул миңа. Каерылып, каерылып, карый-карый, мине эзләде. Ә мин тиле баш. Рәхимә ханым, Рәхимә ханым. Язган хатларыма да коры-коры гына җавап бирде. Баштан хат язмадым. Бала тусын әле янәсе. Исән сау тусын әле янәсе. Хәбәрне тапкач, бер ай узды да хат яздым. Җавап килмәде. Бер елдан соң хәбәрсез югалды дигән хәбәре килде. Ничә еллар исәнлегенә ышанып, үпкәләгәнгә генә кайтмый ул диеп көттем, ышанып яшәдем. Югыйсә, өянкесе дә исән бит. Ә ул әнә ничек булган? Эх, Тәгъзимә! Саулармы, күршеләр? Хәерле иртәләр, хәерле иртәләр. Карагыз әле, мин әйтәм, Тәгъзимәне әйтәм. Күзе күрмим әллә, яшь булса да. Өскә басып чыгып китте. Күңел күзе сукырайган аның, йөрәге чукракланган. Күңел күзе сукырайса, үзәге чери инде аның. Әйдә утырабыз. Әйдә. Өянкене кисәләр! Өянкене кисәләр бит, Рәхимә! Рәхимә! Юк, күрше. Күптәннән кискәннәр инде аны. Мин генә белми яшәгәнмен. Үзем генә гаепле. Саклый алмадым. Бәгырьне дә саклый алмадым. Өянкесен дә саклый алмадым. Үзем генә гаепле. Исәннәрмесез? Үзем генә. О, кунакны озатырга күпме кеше килгән. Балет ханым, улыгыз килеп җитте. Рауль, кайда соң ул? Мин кичә корыган агачның ботагын кисәргә кушкан идем. Шуны карап тора иде ул. Аның өчен экзотика инде ул. Исәнмесез, исәнмесез. Мөмкинме? Рауль улым, Рауль улым килде. Әни, мин килдем. Син әзерме, әни? Сән. Әстәгъфирулла. Рахматулла. Рәхимә, кара әле монда. Бәгырь кайткан дип торам. Субханалла. Бәгырь. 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 Исән. Исән. Бәгырь. Исән. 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 Валлаһи, ике тамчы су кебек. Аллаһы Тәгаләнең кодрәте киң. Әнә, анда агач кисәләр. Нигә кисәләр агачны? Ул синең бабаң Бәгыйрь агачы. Агачын кисмиләр аның. Кырган җирен чистарталар улым. Агачын кисмиләр. Кырылган агачны кисү хәерле, бигрәк тә йорт тирәсендә. Әйе, агач та кешеләр кебек. Үзәге чересә, хәтәр. Ләкин корыган агачның да төбеннән яшь үсентеләр шытып чыга. Димәк, агачның да нәселе кала дигән өмет бар. Өмет яшәтә. Өмет яшәтә кешене. Шулай бит, Рәхимә Бану! Рәхимә Бану! Рәхимә Бану! Рәхимә Бану! Рәхимә!